Кадірлі якташлар, қайтқан қонақтар. Сізне район башлығы Айбатов Рамил Талгатұлы һәм шәксән үзінен бүгінгі матур бәйрәм бәркәтә ауыл көне белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Барыгызга да чын күңелдән ныклы сәламәтлек, бәхет һәм иминлек телим. Сезгә онытылмас якты мизгелләр бүләк итсен. Республикабыз, районыбыз иминлеге, ныклыгы өчен игелекле эшләргә көч бирсен. Бәйрәм белән барыгызга. Һәр елны шулай бәхет авылына сабан туена җыйналышып, бөтен семьябыз белән киләбез. Аллаға шөкер дип ятабыз әле. Әтиебез исән сау. Әтиебезгә быел 90 яшь тулы. Әтиебезне дә алып бүген сабан туйга килдек. Сабан туйлар Аллаға шөкер бик матур уза. Бик күңелле, һәр елны шулай уздыралар. Рәхмәт ясын иштәшләргә. Шушы авыл көне белән тәбрик итәм. Моның авыл көне дигәннең төбендә инде сабан туй җәмәгать, сабан туй бит инде җир кешесенең яз көне чәчкән, уңышы чәчкән, чәчүләрне бетереп, шуның хөрмәтенә җыела торган бәйрәм җәмәгать. Илсияр апа кытлыйбыз. Илсияр апа китмеши турыгыз. Илсияр апаны дуслар. 1, 2, 3 киттек дуслар. Әнә нинди матур баралар. Әйдәгез алкышлап көч биреп торыйк әле. Бу беләсезме шундый матур йола. Килин яңа игә төшкәч су булып шишмәдән шулай кайта бит. Кайнана өйрәтә. Ничек суны алып кайтырга? Юк. Бысы как раз таки килен. Кайнаналар менә икесе ике яктан баскан. Бысы менә шун килен.